Алты буын кешеләре белән аралашкан икән. Алты буын. Бик күп бит инде. Менә бәлки кеше ышанмас та, мин Сәхибҗамал Волжский белән аралашып, аның белән әңгәмә корган кеше. Ул бит инде Тукайның замандашы. Тукайны алыйк, Такташны алыйк, алыйк Җәлилне алыйк. Тагы бик күп Фатих Кәримне алыйк. Бөтенесе кырыкка да җитмәгән. Күз алдына китерегез. Күз алдына китерегез. Нәрсәләр алар яза алырлар, әгәр дә озын гомер биргән булса. Фәйзуллин, әлбәттә, ул уникаль шагыйрь. Шушы яшькә җитеп, шигъри рухны, шигърият рухын югалтмаган икән, димәк инде ул төрле яктан мактауга лаек. Аның, әлбәттә, бүген юбилее түгел, юбилеен җәй көне, августта без аны Биектауда йөзү оештырган идек, менә былтыр дип әйтергә була инде. Менә ул аның юбилее шулай ел дәвамында бара. Ул аның гына түгел, күп шагыйрьләрнең шулай. Шуңа күрә Фәйзуллинның шигърияте белән яшәү, аның иҗатына һәрвакыт мөкиббәнлек, игътибар. Ул, минемчә, татар шигъриятенең бәясе турында сөйли. Беренче мәртәбә мин аны Азнакайда тыңлап, менә без дә үсеп җиттек әле дигән шигырен тыңладым менә һәм Керчәккәләр кызлар. Менә шул шунда мин шаккаттым. Шигырьнең мондые да була икән дип теге. Үлчәм икенче бөтенләй. Без бит көйле шигырьгә күнеккән идек мәктәптә. Тик классик шигырьләргә. Ә моның бит алай түгел. Ул вакытта әле. Менә шуннан соң мин яза башладым мине котырып. Ачылып китте минем өчен дөнья. Һәр карыш җир сугарылган шаһит җаннар каннарында. Шул яуларның шәүләсе бар. Туган якның таңнарында. Һәр нигезнең, һәр авылның, һәр каланың үткәне бар. Гыйбрәт алырлык мирасның калганы бар, үткәне бар. Һәр эпохага ниндидер бер алмаш килә. Равил абый да үз вакытында кемнәргәдер алмашка килгән. Мәсәлән, безнең Равил абыйның алдында торган Хәсән Туфаннар бар. Бик зур шәхесләребез, олуг шәхесләребез. Равил абый алар ниенә арасына иң яшь шагыйрь булып, иң яшь менә шушындый өмет бирә торган шагыйрь булып килеп керә һәм Муса Тукай премиясен иң яшь шагыйрь, иң яшь Рәсәй күләмендә күренгән безнең шагыйребез. Ул бар да бездә бар. Әле минем киләчәктә уем бар. Кем нинди булса безнең татар халкы, татарчаны белмәгән, шигъриятне аңламаган кеше безнең татар телен өйрәнеп, аның Рауль Фәйзуллины бар булган өчен. Ренат Харисы, Гәрәй Рәхиме, Рәиф Гаташы, Рөстәм Галиме, Зөлфәт Мөдәррисләр, Разил Галимовлар булган дип, шулар безнең аша әдәбиятка, шигърияткә һәм туган телгә кайтсыннар әле дигән. Эх, изге теләк шул. Равил абый белән танышбыз күптән инде, бу беренче безнең концертыбыз түгел, филармония кысаларында бу икенче концерт. Шәрык клубында үткәрелгән Равил абыйның кичәсендә дә катнашкан идек. Аның җырларыннан Юкә чәчәге дигән атлар дигән җырым бүген менә концертта җырлана торган, Алла бирсә, Алла бирсә. Равил абыйның шигырьләре искиткеч. Һаман да байтып тора безне үзенең иҗаты белән. Әлбәттә, без яшүсмерләр шикелле. Һаман да безнең аксакалларыбызны тыңларга тырышабыз һәм әлбәттә аларның җырларын, шигырьләрен сеңдереп, киләчәк буынга да җиткерергә тырышабыз, Алла бирсә. Кичәдә ике җырын башкарам, Алла бирса. Әни ишетми калган җыр, бик мәгънәле җыр инде. Менә күп кешенең бит инде әниләре юк. Шушы темага кергән. Шушы ике-өч куплет эчендә әнинең юклыгы икәнне аңлата торган шигырьне бөтен фәлсәфи сүзләр керелгән җырларны җырлыйбыз бүген. Һәм берсе Авылда көз дип атала, анысы инде позитиврак. Авылга кайтабыз бит инде кунакка көн менә көз көне каз җылкырга, казлар суярга менә шушы темалар кертелгән ике матур җырын башкарам Алла бирсә бүген. Равил Фәйзуллин инде гомумән татар милләтен яктыртучы бөек шәхес, гади һәм даһи шәхес дип әйтәсем килә. Менә киресенчә теге вакыт-вакыт артык тирәнтен фәлсәфи тирән тирәнлекләргә кермичә, гади итеп үзебезнең сөйләм телдә, ләкин күңел түрендә яшеренгән шушы нечкә хисләрне уята торган шагыйрь дип әйтәсем килә. Җырларыбыз да шулай ук менә бала чактан алып минеке без бәләкәй чакларда дип аталган җыр, әлбәттә, анда яшьлек, мәхәббәт хатлары да искә төшә. Яшьлекнең кадерен белеп калу һәм инде шул вакытта яшь чакта биргән антлар үтәлсен, милләт зур милләт икәнебезне истә тотык дигән мәгънәләр. Өстәп әйтәсем килә, Равил абыйның җырлары аның суда йөзгән балык кебек шигырьләре. Чөнки үзе дә суда йөзергә ярата. Җырлары бик рәхәт җырлары. Ә менә сез катнашырга исәбегез юкмы? Ул бит менә Равил Фәйзуллинның йөзүләре бар. Анда менә күбрәк журналистлар катнаша. Бәлки аны зур чара итеп уздыргадыр. Җырчыларны берләштереп, спортчыларны берләштереп. Мин йөзергә яратам мин. Әгәр чакырсалар киләсезме? Очып киләм. Бакча артында 30 метрдан минем Ык елгасы ага. Ык елгасында, әлбәттә, теге 6 яшьтән йөзә белмәгән егетләр булса көләләр иде, шуңа күрә батып үлә язган хәлләр дә бар, барсы да бар инде, ләкин шушындый йөзү безнең өчен дә бик якын, бик тә ризалашабыз дип әйтәсе килә. Шул Равил абый исән-имин булсын. Әле бергә озак шушы иҗат диңгезендә йөзергә насыйп булсын.